حي على الصلاة. Җомга көнендә авыл азан тавышына күмелә. Тау башына салынган яңа мәчет кышлауны яңарышка өнди кебек. Шулай да татар авылы мәчетенә йөрүчеләрнең күпчелеге татарлар түгел. Янәшәдә генә урнашкан Юрга шәһәреннән башка милләт вәкилләре бирегә җыела. Шуңа да вагаз рус телендә укытыла. 15-нче елда бәйрәмдә халык белән йыелыштык, халыкларны сорау булды инде. Качан мәчет салабыз бу? Договорились инде монда салырга мәчет. Мәчет эшмәкәр Камил Файзуллин ярдәмендә салынган. Киләсе елда гыйбадәтханәне тантаналы төстә ачарга җыеналар. Камил әфәнденең ата-бабалары шушы кышлау авылыннан, үзе шәһәрдә көн күрә. Хатыны татар. Хатыным татар, гүзәл исемле. Томскә татара. Монда выходныйларда монда килә инде. Балалар да татар бөтенесе. Балалар татарлар. Әлхәмдүлилләх. Татарча беләләрме? Татарча инде ничек инде әйтергә наполовину инде. Малайларга татар кызы эзлисезме, ничек? Ну, конечно, обязательно, да. Шундай татарлар, обязательно татарша, ничек әйтәләр, татары процветали мы, чтобы даже как бы не умирал татарский народ инде. 2010 елгы җанисәп мәгълүматлары буенча Кышлау авылында 852 кеше яшәгән, әмма авылда татар яшьләре калмаска тырыша. Шулай да халык саны бик кимеми. Ул башка милләт вәкилләренең бирегә килеп төпләнеп утыруына бәйле бер дәрәҗәдә саклана. Без хәзер Кышлау авылының тарихи өлешендә басып торабыз. Менә мондагы ике урам авыл шуның белән генә чикләнгән булган. Ә инде хәзер вазгыять шактый үзгәргән дип әйтергә мөмкин, чөнки менә югары очта мәчет күренгән якта. Шуннан соң төзелгән яңа йортларда инде башка милләт вәкилләре яши. Ә менә бу тарихи өлешендә нигездә татарлар. Бездә элек халык бик күп иде. Безнең семьяда, авылдагы семьяда, если эш бала булса, ул әз семья дип санала торган иде. Безнең семьяларда булай иде 5-шәр, 6-шәр, 7-шәр, 9-шәр бала. И безнең авылда бер урыс та тормыйды. 1990 еллар башында авылда вазгыять үзгәрә, яшьләр авылдан китә башлый. Бу кышлауда элекке вакытта инде совхозлар, зур совхоз булган инде, овощеводческий, молочный направление. Хәзер инде монда бетергәннәр бөтен совхозларны. Хәзер инде дачалар монда. Экономикасы юк. Экономикасы юк. Бөтен халык инде шәһәрдә. Гомумән халык кая китте? Менә бу Кышлауның төп кешеләре, аборигеннар, сез әйтмешли. Сезнең элемтә бармы? Бер-берегез белән аралашасызмы? Элекке вакытта инде бабайлар инде кем үлеп киткәннәр инде, монда яталар инде. Молодежь качканнар шәһәрләрдә бөтенсе. Фермерлар 1-2 кеше генә. Ну, тоже бик авыр аларга эшләргә. Мал тотучылар да азайгандыр инде. Мал тотучылар азайды. Мал элек бездә бик күп иде. 4-тәр көтү була торган иде. А хәзер бер көтүдә йыелмый. Без хәзер авылдан барабыз городка продукт артыннан. Шул вакытта авыл үсә бит. Авыл үсә, в основном безгә монда киләләр как дачниклар гына. Кышлауның 9 еллык үз мәктәбе һәм балалар бакчасы бар. Мәктәптә 87 бала белем ала. Хәтта шәһәрдән килеп укучылар да бар. Заманында биредә фәннәрне татарча укытканнар. Ә хәзер 2009 елда татар телен укыту туктатыла һәм ул факультатив буларак өйрәнелә башлый. Ә соңгы 2 елда анысы да юк. Татар дәресләре юк, кружок на факультативный татарский язык. Укыткан идек. Но хәзерге вакытка пока анысы да юк. Укытучы юк, татарча укытырга укытучы юк. Табылмы? Табылмы юк. Элек кем укытаган? Элек пенсияга китте, Фәния апа.
Ул укытайды факультативный, ул программаларды составляет кенде. Камында бик күп милләтләр яшәгәч, балалар татарча беләме? Балалар бик күп белмиләр. Өендә сөйләшсәләр, сөйләшәләр. Мин татар дип язылдым. Минем семья да шундый ук язылды, минем ыныкларым да шундый ук язылды, бөтенебез язылдык татарлар дип. Шуннарга күрә, мин думаю, барбыр без татарлар чыгарбыз икенче урынга. Айза Шаймарданов, Татарлар, Кузбасс.